Бер татар галиме Гарвардка профессор буларак чакырылган. Моны белә идегезме? Тимербәк Дәүләтшин 1904 елда Башкортстанда туган. 7 яшеннән җәдиди мәдрәсәдә белем алган. Соңрак ул юридик фәннәрне өйрәнә, икътисад белән шөгыльләнә һәм фәнни тикшеренү институтында җитәкче дәрәҗәсенә күтәрелә. 1936 елда ул авыл халкына хезмәт итсен өчен кече елгаларда гидроэлектростанцияләр төзү идеясын тәкъдим итә. Беренче ГЭСлар төзелә һәм аның инициативасы белән тагын 15 ГЭС төзү планы раслана. Ләкин 2 елдан соң халык дошманы, буржуаз милләтче дигән гаепләр белән ул вазифаларыннан азат ителә. 1941 елда сугыш башлана һәм Дәүләтшин әсирлеккә эләгә. Ләкин иң авыр шартларда да ул белем һәм фәннән аерылмый. Берлин университетында филология юнәлешендә укый, татар телендә Идел Урал газетасын чыгара һәм татарча-алманча, алманча-татарча сүзлекләр әзерләй. Иң гаҗәбе, соңрак Мюнхенда эшләгән елларында ул татар, урыс, төрек, алман, испан, инглиз, итальян һәм француз телләрендә 80ннән артык җитди фәнни хезмәт яза. 1952 елда аны хәтта Гарвард университетына профессор итеп тә чакыралар. Тимербәк Дәүләтшинның язмышы һәм мирасы турында күбрәк беләсегез киләме? Мәкаләне безнең Мирас сайтында тулысынча укыгыз.